Исәнмесез. Соңгы арада ГЧП дигән сүз килеп чыкты. ГКЧП белән бутамагыз. ГЧП – государственно-частное партнерство. Татарча әйткәндә, дәүләт вазифаларының бер өлешен коммерция оешмаларына тапшыру. Депутат Ионин фикеренчә, булай барса, илебездә Яндекс Скорая, Яндекс Полицияләр барлыкка килергә мөмкин. Бер хастаханәдә мине 18 тапкыр давалаганнар имеш, ә минем анда аякта басканым юк, ди депутат. Оказывается, я 18 раз лечился в горбольнице номер 6 города Екатеринбурга. Порог этой больницы я не перешагивал с 2010 года. Түләүле юлларга да каршы ул белгән бер түләүле трасса «Веселая жизнь» дип аталган авылдан башлана. Кытыртып эшләнгән кебек. Тагын бер өлкә хосусый зиратлар. Депутат фикеренчә, алар акча кайыру өчен генә эшли. Вот он пришел отца хоронить. Ему говорят, 200 тысяч. Он говорит, тогда вторую могилу рядом сделай для тебя. Әмма ГЧПны хуплаучылар да күп. Иң хәерлесе алтын урталык. Шама белән эш иткәндә аутсорсинг дигән импортный сүз дә ул кадәр үк куркыныч тыелмаска мөмкин. Придумали красивое слово иностранное – аутсорсинг, прости господи. Россиянең иң төп, иң баш юлы кайда? Әлбәттә, татарлар яши торган җирдә. Бу арада интернетта шундый мәзәк фото таралды. 150 метр арада 38 юл билгесе. Самара өлкәсенең татарлар күпләп яши торган Пахвистнево шәһәре бу. Иң зур татар авылларыннан саналган Гали авылы да шушы районга керә. Эш шунда ки, бу 38 билгенең күпчелеге главная дорога дигән шакмак. 10-15 метр узгач, бу юлның баш икәнен онытырга да мөмкинсең бит. Ә бу юл билгеләре искә төшерә. Шул рәвешле әлеге урамны илнең иң баш юлы дип атадылар. Кызык һәм мәзәк хәл. Бер юл билгесен урнаштыру салым түләүче кесәсенә 10 000 сум булып төшкәнен исәпкә алмаганда. Рәсми очрашуларда протокол бик мөһим. Әйтик, бер олы түрә галстуктан, ә икенчесе галстуксыз килгән икән, протокол хезмәтенә выговор. Ә Төркмәнстанда хәзер чәч төсендә протоколлаштырганнар. Түрәләргә чәч буяу тыела. Шундай язылмаган канун. Чөнки илбашы Гурбангулы Бердимөхәммәдовның табигый чал чәчләре фонында аерылып тору не пойдет. Әле киресенчә иде, президент чәчен карага буй, ә түбәнрәк түрәләр аннан үрнәк ала. Шул рәвешле Гурбангулы Мәлик Гулыевичның хәзер 2 төрле портретлары бар сатуда. Чал чәчлесе свежий товар, ә кара чәчлесе элекеге завоз. Анысын ташлама белән саталар.